Ата һәм ана балкортлары. Хезмәт сөючәнлек һәм оешканлык үрнәгенә үрелгән иң гаҗәеп җан ияләренең берседер. Бүгенге дөньяда Антарктидадан кала җирнең барлык континентларында да күрергә мөмкин булган 20 меңгә якын бал кортлары төре бар. Алар хәтта изге Коръәндә дә телгә алынган. Ә бер сүрә Ан-Наhl дип атала, ягъни умарта кортлары. Ләкин бу аятларны карауга күчкәнче сезнең игътибарыгызны гарәп теленең кайбер үзенчәлекләренә юнәлтәсе килә. Бу әлеге мисалга салынган мәгънә тирәнлеген яхшырак аңларга ярдәм итәчәк. Гарәп телендә 2 грамматик төр: ират, музаккар һәм хатын-кыз, муаннас төрләре бар. Теге яки бу исемнең ират яки хатын-кыз нәселенә каравы кагыйдә буларак аның җинесенә бәйле түгел. Шунлыктан рус һәм гарәп телләрендәге бер төрле мәгънәгә ия булган исемнәр төрле җинес категориясендә булырга мөмкин. Шулай ук гарәп телендәге фигыльләр ират яки хатын-кыз җинес категориясендә дә булалар. Ан-Наhl сүрәсенең 68 һәм 69 аятларында булай диелгән: Рәсүлем, синең Раббың бал кортына вахый итте. Тауларда, агачларда һәм кешеләр төзегән корылмаларда оялар кыр. Шуннан соң һәр төрле җимешләрдән туклан һәм Раббың җиңеләйткән юлларда йөр. Аларның карыннарыннан төрле төсле һәм кешеләр өчен шифа булган бер эчемлек чыга. Һич шиксез, буларда фикер йөртүчеләр өчен билге бар. Бал корты гарәп телендә Наhl сүзе белән билгеләнә. Ул ират төренә карый. Бөҗәк ират яки хатын-кыз җинесе вәкиле булуына карамастан, ул барбер ират җинесендәге Наhl сүзе белән билгеләнәчәк. Ләкин әлеге аятларда бал кортларының гамәлләрен тасвирлаганда фигыльләр ират җинесе категориясендә түгел, нәкъ менә хатын-кыз җинесе категориясендә төрләнә. Югарыда әйтелгәнчә, фигыльләр җөмләдә бәйләнгән исемнәр белән төрләнәләр. Әмма бу аятта әлеге кагыйдәгә карамастан хатын-кыз җинесе категориясендә торган фигыль кулланыла. Мәсәлән, торак торгызу дигән гыйбарәдә ират җинесе категориясендәге иттахис урынына хатын-кыз җинесе категориясендәге иттахизи кулланыла. Алга таба туклан фигыле дә хатын-кыз җинесе категориясендә кулланыла. Ират категориясендәге кул сүзе урынына бу аятта хатын-кыз вәкиленә караган кули сүзе күрәбез. Ходай изеннән ярып бар гыйбарәсендәге ярып бар фигыленең буйру формасы хатын-кыз җинесе категориясендә төрләнә һәм ират җинесе категориясендәге услук сүзе урынына хатын-кызныкы услука кулланыла. Аларның корсакларыннан эчемлек чыга аңлатмасында аларны билгеләгәндә ират категориясендәге ху алмашлыгы түгел, хатын-кыз җинесе категориясенә караган ха алмашлыгы кулланыла. Башка сүзләр белән әйткәндә, аятның эчтәлеге безгә шуны күрсәтә: умарта аяларын һәм кәрәзләрне төзү, чәчәк балы белән тукланганда үсемлекләрне серкәләндерү, шулай ук бал ясауны ират түгел, хатын-кыз заты башкара. Әйдәгез әле, хәзерге заман фәненә мөрәҗәгать итик һәм галимнәрнең тикшеренүләре безгә нәрсә әйткәнен карыйк. Бал кортлары гаиләсе бөҗәкләрнең бердәмлек үрнәге булып тора. Алар үзара тыгыз бәйләнгән. Анда ират һәм хатын-кыз заты өчен тиешле вазифалар билгеләнгән. Шуңа күрә дә бал кортлары гаиләләреннән читтә яши һәм үрчи алмыйлар. Ул түбәндәге гаилә әгъзаларыннан тора. Нәселне дәвам итә торган ана корт. Эшче бал кортлары, ул җинес системасы үсеш алмаган ана кортлар һәм соры кортлар, ата бал кортлары.
ана балкортлары күкәйләр генә сала алалар һәм эшкә сәләтле түгел. Ул балаларны ашата, тәрбияли, торакны кайгырта алмый. Эшче балкортлары серкә табалар, хортумнардан ана кортларны ашаталар, умарталарын төзекләндерәләр. Әмма репродуктив органнарның үсеш алмау аркасында алар ана кортларны алыштыра алмыйлар. Соры кортларның хортумнары тиешле дәрәҗәдә үсеш алмаганга күрә, алар үзләренә азык таба һәм мөстәкыйль туклана алмыйлар. Шуңа күрә җәен эшче балкортлары белән бергә яшиләр. Аларны анда чертәләр, ашаталар һәм җәй буе саклыйлар. Ата балкортының вазифасы ана балкортының аналыгы белән кушылу. Кушылганда соры кортлар ана балкортлары белән һавага шактый югары күтәрелеп, умарта ясыннан бик ерак качып китәләр. Әмма җәй азагында умарта кортлары яшь ана корт үстерүдән туктагач һәм чәчәк балын азрак китерә башлагач, соры кортларга ихтияҗ кими. Августта бал кортлары гаиләсе кышка әзерләнә башлый. Һәм ул вакытта ата кортларны үз гаиләләреннән рәхимсез рәвештә куып чыгаралар. Алар ризыксыз, ярдәмсез калып һәлак булалар. Күргәнебезчә, галимнәрнең нәтиҗәләре һәм әлеге аятларның эштәлеге тулысынча туры килә. Ягъни, башка сүзләр белән әйткәндә, хәзерге фән бу аятларның эштәлегенең дөрестлеген раслый. Ләкин әйдәгез, тагын бер сорау бирик. Әгәр дә үзендә шундый аятлар булган изге Коръән Аллаһ Тәгаләдән иңдерелгән булмаса, бары тик кешенең иҗат җимеше генә булса, ул кеше нинди сәләткә һәм белемнәргә ия булырга тиеш соң? Бу бөҗәкләрнең тормышы турында күз алуларда фәнни базасы да юк, ниндидер катлаулы җайланмалар һәм кораллар булмау турында әйтеп тә торасы түгел, кеше шундый ачышны ясый алыр идеме? Әллә сез бу хәлләрнең яна очраклы рәвештә генә туры килүе дип уйлыйсызмы? Әлбәттә, 7нче гасырда, бигрәк тә Гарәбстанның җансыз чүлләрендә яшәүче кешеләрнең бары тик балкортларының хатын-кыз заты гына бөтен нәрсәне башкарганлыгы турында бер нинди күз аллаулары да булмаган. Бу Коръән аятында сурәтләнә. Изге Коръән Аллаһ Тәгалә тарафыннан иңдерелгән вахи. Ул бал кортларын бар кылган, әлеге бөҗәкләрнең ират һәм хатын-кыз затлары арасындагы вазифаларын дөрес итеп бүлеп биргән.